Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр телеканалында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диатуллина булырмын бүген безнең программада. Ростов шәһәрендә татар мәдәният үзәге ачылышы. Әлеге үзәкнең бинасын алар 20 ел көткән. Татар халкы тарихында рухи остазларның роле. Рамис Сафин репортажы. Әлбәттә, менә аларны күтәрергә кирәк, аларны барларга кирәк. Казакстанда күзгә иртыш моңнары фестивале яңгырады. Татар сәнгать мәктәбе алга табада зур планнар белән яши. Шәкүр авылында Шишмә фольклор ансамбле иҗаты. Күркәм матур чаралар, вакыйгалар безне юлга алып чыгып китә. Әйе, татарлар артыннан дөнья гизәбез. Бүген юлыбыз Дондагы Ростовка. Анда 14 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Күпләп алар Ростов шәһәрендә. Сонына килсәк, 5600 татар. 80% татар Пенза өлкәсеннән күченүчеләр дисәк, ялгыш булмас. Аларның күбесе Совет чорында заводлар төзегән. 1920 елгы ачлык та туган җирләрен ташлап бу тирәләрдә төпләнергә мәҗбүр иткән. Ничек кенә булмасын, милләттәшләребез югалмаган. Бүген алар ничек яши? Нинди гамәлләр кыла? Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Инде әйткәнебезчә, матур чаралар безне юлга чыгара. Менә без хәзер Ростов шәһәрендә, беләсезме, берничә минуттан менә монда яңа татар үзәге ачылачак. Әлеге үзәкнең бинасын алар 20 ел көткән. Шунсы куанычлы, бу эштә барлык татар җәмәгатьчелеге бергә эшләде бу эшне. Һәм иганәчеләр, эшмәкәрләр, һәм бу эшмәкәрләр, алар яшьләр. Димәк, яшь буын бу мәсьәләгә тартыла. Алар бүгенге көндә үзләренең йортлы булуын теләделәр, һәм аны булдырдылар. Бу гомум уртак эш. Безнең Бөтен татар конгрессы игълан иткән шигырьчә, без бергә безнең көч бердәмлектә. Менә аның матур үрнәге, менә аның эштә булган дәлиле. Мы, молодые предприниматели, соответственно, обмениваемся опытом в рамках и Всемирного конгресса татар, и в рамках Казанского Иннополиса, в рамках Зеленодольска мы очень тесную связь поддерживаем. Соответственно, община нам позволяет делиться самыми сильными сторонами и быть и вместе сильнее. Да. Biz 2003 елда татар оешмасын Ростовта оештырганда, үзебезнең андай урыннар булар, шушы дәрәҗәгә күтәрелә алырбыз, халыкны торгыза алырбыз дип уйламаган идек. Әмма дә ләкин еллар бару белән үзебезнең менә Татарстаныбызның ярдәме, мондагы хөкүмәтнең ярдәме, татарларыбызның берлеге белән менә шушы дәрәҗәгә килеп җиттек. Бүген Ростов татарларының үзләренең мәдәни учагы, мәдәни үзәге булды. Безнең эштә тагын да зуррак бурыч тора. Бу үзәкнең эш белән тәэмин итеп, аның тормышын көйләп җибәрү. Бу көндәлек эшләнә торган эш булырга тиеш, монда көндә тормыш кайнап торырга тиеш. Наконец-таки празднуем новоселье. У татарской общины появился свой дом, то место, где будет аккумулироваться вся татарская культура города Ростова-на-Дону и Ростовской области, возможно. Безнең алга таба әле биредә айрым татар скверын булдырып, татар шәхесләренә багышлап һәйкәл кую мәсьәләсе дә куелды һәм бүгенге көндә шәһәр күләменнән килгән хакимият әгъзалары алдында да бу мәсьәлә куелды. Менә Муса Бигеевны гына алыйк. Муса Бигеев ул монда училищены тәмамлаган. Мәгълүм булганча 1907 елның май айында Мәскәүдә узган Бөтен Россия мөселман съездын ачуда ул рәислек иткән һәм беренче милли шурага сайланган шәхесебез. Һәм татар Коръәнне татарчага тәрҗемә иткән безнең мәгърифәтчебез. Менә әлеге җирлек белән бу бит шәхесләрне барларга кирәк, аларның мирасларын өйрәнергә кирәк. Һәм биредә бит мәдәни чаралар гына түгел, әлбәттә Дон татарлары дигән иҗат коллективының да төп базасы биредә булачак. Труд тех усилий, которые мы прилагали много лет для того, чтобы сохранить культуру своего народа. Мы 4-е поколение, вот я 4-е поколение, которое живу на Дону. И я родилась в татарской деревне, и уже практически не говорю на татарском языке, ну, на щарсу. Только вот шай-шабес, килегес, ашабес, вот шлаюк. А киряк, вот татарский литературный язык, мы хотим разговаривать, и есть место, где мы можем это получить, мы можем эти знания и усилия приложить. Я счастлива, и я думаю, что это вот первое такое
наш социально значимый объект, и мы будем еще дальше расти. Здесь мы объединяемся вместе, стараемся сохранить свою культуру, язык и обычаи. Я могу сказать о татарах очень много хорошего. Мы очень тесно связаны с татарами. Что конфессионально, что межнационально, как бы так мы контактируем с ними очень сильно. И этот народ очень нам импонирует всем своим характером, всем своим нейтралитетом, вот этим, то, что нет в этом народе агрессии, и всегда крепкая дружба с этим народом. И мы сегодня очень рады, что вот такой культурный центр открылся, что тут будут продвигать культуру татарскую, и будут дети учиться тут, татарскому языку, татарскому быту, всему этому. И мы очень рады, что вот действительно вот с таким народом имеем как бы так много общего. Mən sizi sevirəm. Çox sağ olun, gözəl qardaşlarımız. Həmişə sizə salamlar deyirəm. Rostov Tatar milli özəgin açtık bugün. Elhamdülillah. Rahmetimle aytesim kile bütün dünya Tatarlar prezidentine Rustam Nurgali Minnikhanovga hem bütün dünya Tatar Kongresi'ne big zor rahmet alarga big zor yardım ettiler bu medeni özək açılığa. İnşallah ümit etemiz bizden balalarımız tuğan telin guruf gadetlerini öğrenirler, unutmazlar hem kileşek bu anlarga tapşırırlar deyip uyluyuz, ümit etemiz. Ничегінде шушындай матур, яңа үзәккә бүләксез киләсен ди. Әлбәттә, без үз чиратыбызда менә шушындай бәләкәй генә күчтәнәч алып килдек Татарстаннан. Күкмараның шәп табалары сезгә бүләккә. Бик зур рәхмәт. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Лейсәнә Садретдинова, татарлар Дондағы Ростов шәһәре. Татарстанның көньяк көнбатышында беренче мәдрәсә ул чакта Сембер губернасына кергән Буа шәһәрендә 1805 елда ачыла. Ул бу төбәкнең генә түгел, республикабызның да иң борынгы дини уку йортларының берсе була. Zamanında bu мәдрәсәне халкыбызның танылган шәхесләре Хади Атласи, Зариф Бәшири, Гомәр Толымбай һәм башка бик күп дин, фән һәм мәгариф эшлеклеләре тәмамлый. Әлеге мәдрәсә белән шул чорның танылган дин галиме, ишан һәм җәмәгать эшлеклесе Нургали Хәсәнов 30 елдан артык җитәкчелек итә. Аның 170 еллыгына багышлап Буа шәһәрендә татар халкы тарихында рухи остазларның роле дигән фәнни-гамәли конференция узды. Идел буе төбәкләреннән бик күп кунаклар катнашында үткән чара һәм Буа тарихчылары турында Рамис Сафин репортажы. Республиканың көньяк батышына урнашкан Буа шәһәре заманында Казан губернасы чикләре узган калаларның берсе. Төбәк тарихын өйрәнүче Фәрит Абисадриев белдергәнчә, бүгенге Карлы елгасы буендагы калын урманда ханлыкның чикләрен саклаучы хәрби застав урнашкан була. Көньяк границы Тәтештән алып Чувашиягә Алатырь, Алатырдан Рязань өлкәсендә Темников шәһәрендә кадәр барган. Значит, Идел елгасы бер крупный препятствие, монда Карлы елгасы препятствие границы шундый урыннарда ясаганнар. И Рязаньга кадәр ул бара. Елганың көньяк ягында кар урманнар булганнар. Менә бу кар урманнарны кисеп шатырман ясаганнар. Нидән гыйбарәт? 2 метр, 2 метр ярым биеклектә ağaçны кисәләр, тулысынча кисеп төшермиләр, көньякка таба авып бара агачлар. И алар менә шушылай бер-берсенә бәйләнеп, шушылай иттереп, көньяктан төньякка таба шушылай кисеп килгәннәр. Бүгенге Буа шәһәренең нәкъ үзәгендәге әлеге бер катлы кирпеч бина моннан 217 ел элек, 1805 елда салына. Бу Буадагы иң борынгы биналарның берсе, иң борынгысы бу. Монда мәдрәсә булган. Менә ул күрәсең ничек сакланып тора әлдә. Моның инде хәзер ничектер реставрация ясарга кирәк. Чөнки монда бүтән татарның
Біздің тібекте, біздің яқта жасаған бейік әлімдер шундан өткендер дейді. Мұнда мәржани де болған, бұл неде келіп кеткелегенде ол. Шынында биредә халкыбызның байтак кына танылган шәхесләре белем ала. Алар арасында Хади Атласи, Зариф Бәшири, Гомәр Тылымбай һәм башка бик күп дин, фән һәм мәгариф эшлеклеләре була. Әлге мәдрәсә белән бүгенге Апас районы Морзалар авылында туган Нургали Хәсәнов 30 елдан артык җитәкчелек итә. 1919 елда вафат булган Нургали хәзрәт буаның иске татар зиратына җирләнә. Аның күрәсез почти метр 90 биеклеге кабере и тулысынча аның тормыш юлы язылган. Бөтен яклар гаиләсе, остазлары нәрсәләр эшләгән ул, башында чалма. 500 еллык бай һәм аянычлы тарихы булган әлге зиратта татарның ул чактагы бик күп танылган дин белгечләре һәм ишаннары күмелгән. Шуларның тагын берсе Нургали хәзрәткә кадәр мәдрәсә белән җитәкчелек иткән Габдинасир ага Мөхәммәд Әминов. Аның бер кызына Мәрҗани, Шабити Мәрҗани татарның галиме иләнгән була. Зухра исемле кызына, икенче кызына Нургали Хәсәнов иләнгән була. Шулай итеп алар Мәрҗани белән бажай булалар инде. Мәрҗани, Шабити Мәрҗани буага күп тапкырлар килә. Шөкер, соңгы вакытта зак еллар буе исемнәре онытылган, яисә алар турында сөйләргә ярамаган байтак дин әһелләребезнең исемнәре халыкка кайта, каберләре яңартыла башлады. Безнең аксакалларыбыз шурасы бар, алар бу каберлекләрне барлап, безгә мәгълүмат җиткерәләр. Мәсәлән, әлегә ничә ел элек кабер яңартылды Чистай районында. Анда Камалов зур шейхыбыз булды. Нургали Хәсәнов бик зур шәхес, бәлки дә Мәрҗани сыман шундый зур танылган шәхес. Аның турында китаплар укысак, үз заманында хәтта Истанбулга барып, орденнарга ия була. Аннан соң буада күп еллар буе укыта. Ул гына түгел, безнең шәхесләребез бик күп, бигрәк тә бу җирлекнең, буаның зур галимнәр бик күп булган. Гомумән, буада төбәк тарихын гына түгел, татарның бийек шәхесләрен өйрәнү эше югары дәрәҗәдә оештырылган. Буа районы, буада эшләүчеләр гомумән безнең хәзерге көндә иң актив районнарның берсе тарихны өйрәнүдә, төбәкне өйрәнүдә. Монда шундый кешеләр эшли, үз тарихларын, үз традицияләрен үткәннәрен ихтирам итә торган кешеләр. Зак еллардан бирле төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең берсе ул Тылымбай авылында туып үскән Фәрит абый Садриев. Ул үзенең әнисе Раил туганнары һәм авылдашлары белән бергәләп Тылымбайның борынгы зиратын чистартып кабер ташларын яңарталар. Шуларның берсе Әхмәр бине Юнус әл-Тылымбай кабере. Бу беренче аның ташы кабер өстендәге ул сакланган. Бабайлар моны саклаганнар, хәтта менә иләренә алып кирип күрше әбиләр качырып куйган булганнар ташны. Тарих фәннәр кандидаты Рәшит Амишев якташы Нургали Хәсәнов тормышын студент елларыннан бирле өйрәнә. Ульянның архивында, Казан архивында, анарсын Уфаның архивларында шул материаллар табылды. Нургали Хәсәнов хакында һәм шулай ук революцион газеталарда да шактый Нургали Хәсәновның үзе язганда, аның турында язган мәкаләләре бар. Менә бу яңа исемнәр кайтару мәсьәләсендә зур эш башкарылар. Буа төбәгендә менә ничәнче тапкыр без инде юлыбыз төшә. Узган ел гына без bir zor şəxsini açqan idik, İşan Əxmər Yunusovni. Bу yıl indi biz NurgAli Xəsənovni açabız. Bir din bilgisi, bir zor şəxsini. Əlbəttə mənə аларны күтәрергә кирәк, аларның барларга кирәк. Татарстан мөфтияте үтенече буенча Искәндәр Сиражи Нургали Хәсәнов турында Дәрвиш дигән пьесада язган. Мин аны булдыралганча философ иттереп ясарга тырыштым, суфи философ итеп ясарга тырыштым. Белмим нәрсә килеп чыккандыр. Ул тарихи әсәр иттереп түгел, әле кешенең бары тик фәлсәфәсен, ислам фәлсәфәсен шушы Нургали Хәсәнов аша бирде. Спектакльнең эскизын конференциядә катнашучыларга да тәкъдим иттеләр. Буадан Рамис Сафин, Татарлар. Татарлар тапшыруы милләттәшләребез тормышында булган вакыйгаларны барлый. Дәвам итәбез. Казакстанда күзгә Иртыш моңнары фестивале яңгырады. Татар сәнгать мәктәбе алга табада зур планнар белән яши. Шәкүр авылында Шишмә фольклор ансамбле иҗаты. Җидепулат шәһәрендә көзге Иртыш моңнары фестиваль конкурсының гала концерты узды. Сүз уңаеннан тамаша залында алма төшәргә дә урын юк иде. Ике зур юбилейга багышланган бәйрәм концертында үткән елларның җиңүчеләре һәм Татар сәнгать мәктәбенең иң яхшы чыгарылыш укучылары катнашты. Шулай ук тамашачыларны Татарстан артистлары үз иҗатлары белән сөендерде. Сүз Әдилә Төхбәтовага. Кичә генә ашкан идек мәктәптә шикелле күренә шулай.
Әміне бүгін 30 ел өтті де кетті. Сізге бүгін зор рахметлерімізді білдіреміз. Сіз болмасаңыз, сәхнәгә шығуға да не ішін мұнда. Татар сәнгать мәктәбенең 30 еллыгы һәм Иртеш моңнары татар халык җыр һәм бию ансамбленең 35 еллыгы уңаеннан татар мәдәнияте һәм сәнгате үсешенә зур өлеш керткән ватандашларыбыз бүләкләнде. Котлау сүзендә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Шайхразиев билгеләп үткәнчә, татарлар бер кайчан да сәнгатьтән читтә калмыйлар. Чөнки татар халкы һәр вакытта да дәүләтле, һәр вакытта да бәхетле, һәр вакытта да горур, һәр вакытта да берләштерү халык булган. Берләштерүче халык булган. Шуңа күрә менә без бу эшне дәвам итәбез. Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе бәйрәм кунакларын сәламләп кенә калмады, алар белән бергә иң танылган халык җырларын да башкарды. Аннары бәйрәм концерт дәвам итте. Сәхнәдә үзләренең иҗат юлын башлаган хәзерге укучылар да, шулай ук бөтен дөньяга танылган татар сәнгать мәктәбенең тамамлаучылар да шактый. Әйтергә кирәк, татар сәнгать мәктәбе чыгарылыш укучылары бүгенге көндә Татарстанда, Италиядә, Испанияда, Франциядә, Швециядә, Япониядә, Кытайда Казахстанның күпмилләтле мәдәниятен тәкъдим итәләр. Мәсәлән, Диас Мөсәлимов туган мәктәбен зур юбилей белән котларга турыдан-туры Америкадан килде. В своей школе татарской я желаю только процветания. Она воспитала очень много талантливых музыкантов, композиторов, артистов. И дай Бог, чтобы в будущем выпускники татарской школы также покоряли весь мир, и их знала вся наша планета. Именно Габдулха Габдулович создал действительно замечательный, сплоченный суперколлектив. И благодаря этому сегодня мы собрались и встретились с нашими выпускниками, уже звездными. Многие из них действительно уже даже мировую известность имеют. Есть чем гордиться. У нас классные результаты в школе. Успехов. Вперед, вперед и вперед. Бу кичтә Татар сәнгать мәктәбе укучысы, хәзерге вакытта Астана шәһәренең Казах милли сәнгать университеты каршындагы сәләтле балалар өчен махсус интернат мәктәбе укучысы Радмир Хайбуллин тынгысыз алкышларга лаек булды. Без төмәннән пышны ансамбль коллективы килдек. Ахунҗаным Абдулхакның шушы зур бәйрәменә бүген без күрсәтәбез Сибир татарларының биюен, сәнгать мәктәбен котлыйбыз шушы зур юбилей бәйрәме белән. Без татар-башкирский ансамбль шатлык. Килдек без Экибастуздан. Бик куанып килдек шул бәйрәмгә. Мөхтәрәм кунаклар арасында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Альбина Насырова. Ул үзе 20 ел элек Көзге Иртеш моңнары фестивалендә катнашучы һәм алып баручы булган. Көзге Иртеш моңнары фестивале үзенең максатына иреште. Чөнки бөтен дөньяда сибелеп яшәүче татар балаларын дуслаштырды, берләштерде. Еллар уза, без һаман бер-беребез белән аралашабыз, дустана мөнәсәбәтләрдә яшибез, бер-беребезнең уңышлары өчен шатланабыз. Мен шын күңелдән шушы юбилей елы белән котлыйм, фестивальнең киләчәге өметле, зур булсын дигән теләктә калам. Әпипә халык җырын виртуоз башкару белән тамашачыларны Көзге Иртеш моңнары 10-нчы фестиваль конкурсының гранд-призерлары Дамир Солтанов һәм Руслан Тураев та таң калдырды. Һәм әлбәттә инде Татарстанның атказанган һәм халык артистлары Филүс Кагиров, Зәйнәп һәм Минзафар Билаловларның чыгышлары тамашачылар өчен иң зур бүләк булды. Менә бүген шундай бик матур концерт булып жата. Бик шатбыз, бик куанып килеп карап утырабыз. Әти-әниемне алып килеп, бер бала-чагыбыз белән килеп карап утырабыз. Рәхмәт инде татарлардан килеп безне күрсәтеп. Мин үзем Башкөл авылыннан татарлардан рәхмәт килде. Мин ТНБ каналы күп карыйм. Көне буе карыйм инде. Бер концерттан да без калмыйбыз. Үз телебезне әти-әнием өйрәтте, шуны онытмыйбыз. Бәйрәм концерты ахырына якынлашуга карамастан, мәктәптә һәм ансамбльдә тормыш дәвам итә, дип саный Диланур Ахунҗанова. Татар сәнгать мәктәбе алга таба да
зур планнар белән яши. Шуннан да без телибез тагын да зуррак бина булсын дип, тагын да күбрәк балалар алырга мөмкинчелек булсын дип, яңа төрле уен коралларында уйнау мөмкинчелеге булсын дип. Һәм әлбәттә сыйфатыбызны тагын да артырырга уйлыйбыз һәм шуңа ышанабыз. Барлык теләкләр тормышка ашсын. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Җидепулат шәһәре, Казахстан. Узган җәй Уралдагы Шәкүр авылы халкы, анда яшәп иҗат итүче Шишмә ансамбле вәкилләре өчен онытылмаслык булды дисәк, ялгыш булмас. Ансамбль берничә өлкә бәйгеләрендә катнашып, алдынгы урыннарга лаек булган. Мәдәният йортында сәхнәне төзекләндергәннәр, пәрдәләрне алыштырып, утны көйләгәннәр. Алай гына да түгел, Шәкүрдәге Свердловский өлкәсендә иң тәмле сулы чишмәне торгызганнар. Татарлар тапшыруы да бу яхшы хәбәрдән читтә калмады. Шәкүр Свердловский өлкәсе Түбән Серга районының иң борынгы татар авылларының берсе. Сала халкы тыныч кына гомер итә, борчыган сораулары да бар әлбәттә. Яшьләргә эш урыннарын булдыру, йортларга зәңгәр ягулык кертү, урамнарда ут кую һәм асфальт юллар җәю мәсьәләләре көн кадагында тора. Әмма Шишмә җирле этнографик фольклор ансамбле авылның күрке һәм юанышы. Әлеге төркем татар рухын саклап калуның бер үрнәге. Менә 6 татар авылы, аларның һәрберсенең үз диалекты. Без менә кемдер килә, икенче авылдан, уже аңлыйбыз, бу кеше кайсы авылдан килгән, диалектлары аерылып тора. Агырып гадәтләр, андый динебез бер төрле инде. Шишмә фольклор ансамбленең репертуары борынгы җырлар һәм биюләрдән җыелган. Киемнәр дә нәкъ шул заманалардан. Уста куллы тегүчләр аларны яңа, ачык төсле рәвешкә китерә алганнар. Фольклор ансамбленең сәхнәдән җырлавы матур күренеш. Тик борынгы көйләрне табигать кочагында урман, кыр һәм елга янында башкару тамашачыга күбрәк тәэсир итә мөгаен. Бүген Шәкүр авылының Шишмә этнографик ансамбле Мәчет тауда чыгыш ясый. Кайчандыр бу җирдә мәхәллә калкып торган дип сөйли төркем артистлары. Bütün avul kile turganları yaz ezerek kar eriye başlasa, bütün avul балалары булы шушы тауда уйнатырган. Шишмә ансамбле авыл тормышын хәрәкәткә китерә торган мотор сыман. Шәкүрдә бер генә чарада әлеге төркем катнашыннан башка узмый. Күптән түгел авыл шишмәсен төкләндерүгә багышланган бәйрәмдә дә катнаштылар. Әлеге чарада Шишмә ансамбленең катнашуы юкка түгел. Төркем үзе дә авылдагы чиста һәм тәмле сулы кизләүләргә багышлап аталган бит. Безнең шишмәләребез бик тәмле. Барыбыз шишмәләребез безнең үзенә тартып тора инде, шишмәләребезгә киләбез. 2026 елда Шәкүр авылының 500 еллыгын билгеләп үтәргә ниятлиләр. Шәкүрләр әйтүенчә, алга таба саладагы тормыш үзгәрер, төрле чара һәм вакыйгалар булыр. Тик бер генә мәсьәлә шул рәвешле калыр. Ул туган телгә һәм мәдәнияткә хөрмәт һәм шиксез ярату хисе. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердловский өлкәсе. Бүгенгә менә шулар. Тапшыруыбызны Энҗе Мөэминова шигырь юллары белән төгәллибез. Иң изге хисләремне мин туган телдә аңлатам. Шуңа күрә туган телне хөрмәтлим мин, яратам. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.